Ел сайын ул элек тә бар иде инфляция. Чөнки бу безнең специфика белән дә бәйле. Без ничек эшләдек, шулай эшлибез. Безнең бер нәрсә дә үзгәрми. Без бит инде үзебезнең эшебездә балансны саклыйбыз. Менә кәгазьгә кытлыкны сизә башладык. Соңгы берничә атнада икътисадтагы хәлләр халыкны куркуга салды. Борчылмаслыкта түгел бит. Азык-төлек, дарулар, көнкүреш товарлары хакы бермә-бер артты. Көнкүреш техникасы, автомобильләрне әйткәндә юк инде. Шушы вакыйгалар белән бәйле рәвештә редакциябезгә язылучыбыздан бер хәбәр килеп иреште. Бәяләр арткан товарларны алмый калып та була. Кафе-рестораннарга да сирәгрәк кирип була. Ә менә татар театрларына йөрми калу һич мөмкин түгел. Спектакль билетлары да кыйммәтләнер микән дип кызыксына ул. Ә без бу сорауларны театрлар җитәкчелегенә бирергә булдык. Аларның ни дип җавап бирүен үзегез ишетә алырсыз. Менә бәяләр арта бара дигәннән безнең хәзер булырга тора читкалар. Аның өчен без хәзер текстларны, пьеса текстларын бастырып чыгарабыз. Менә кәгазьгә кытлыкны сизә башладык. Монсы инде шаяру рәвешендә билетларга караганда, билетлар безнең нигездә ел дәвамында 5-10%-тан да артык, аннан да артыграк артмый дип әйтер идек. Чөнки бу безнең специфика белән дә бәйле балалар, әти-әниләр белән килә торган театрның бәяләре ул инде теге балаларны алып килә алмаслык дәрәҗәдә булырга тиеш тә түгел дип исәплибез һәм нигездә безнең 250-600 сум тирәсе арттырырга тырышмыйбыз, чөнки тамашачыны хәзер театрга менә шу мәдәни мөхиткә китерү бик тә кирәк дип уйлыйм, чөнки теге җаны белән дә, күңеле белән, рухы белән дә ял итсен өчен без мөмкинлекләр тудырырга тырышабыз. Безнең театрга карата без ел сайын ул элек тә бар иде инфляция. Ул инфляция бара һәм без инфляцияга карап бәяләрне арттырып килә идек. Бу елны да без алдына арттырдык инфляцияга карап кына, ә менә бүген мондый вазгыять дип тотып арттыра торган андый планнарыбыз юк. Әлегә менә нинди бәяләр безнең сайтта һәм кассада билетларга бар, шундый бәяләрдән сатыла. Әлегә арттыру дигән план тормый. Без ничек эшләдек, шулай эшлибез. Безнең бер нәрсә дә үзгәрми. Безнең билет бәяләре ничек булган бүгенге көнгә кадәр шулай булачак. Киләчәктә дә, чөнки әгәр дә хәлдән килә икән, авыр заманда бигрәк тә ничек тә булса кешенең тормышын җиңеләйтергә, ким дигәндә авырайтмаска кирәк минемчә. Һәм без шул яклы бездә бәяләр үзгәрмәячәк. Планнарыбыз ничек булса, шул спектакльләрне дәвам итәбез. Тиздән безнең Дитя Аллаһы дигән спектакль чыгачак. Белоруссиядән режиссер килә. Аннан соң Русалочка чыгачак. Шулай ук безнең Әбу Галисина әсәре һәм Серый Шейк. Бу хәзерге якын пландагы эшләр безнең. Яңа сезоннан гомумән бәяләр арту дигән әйбер булачакмы? Әле исән-сау бу сезонны тәмамларга кирәк. Гомумән андый планнар юк иде. Менә шушы соңгы берничә атнада тамашачылар саны кимүе сизелдеме, яисә һаман шулай укмы? Аллага шөкер, һаман шулай ук кына дип әйтмәс идем, үсә һәм бүтән еллардагы караганда арта тамашачы саны. Монда әлбәттә менә бу сентябрь аенда Пушкин картасы кертелде. Аның да йогынтысы бардыр дип уйлыйм. Театрлар киресенчә чәчәк атты. Безгә киресенчә тамашачы күбрәк агыла башлады. Һәм авыр вазгыять булсын дип әйтәсем килми, әмма ләкин менә шундый вазгыятьләр булганда тамашачы халык тартыла театрда, чөнки гыйбрәт тә алып була, шул ук вакытта күңел дә ачып була, ниндидер бәйрәм итеп була.
репертуарда 30 спектакль, аның кайсысы төшәчәк, әлбәттә без июнь аенда шулай ук уйларбыз, әлбәттә төшеп калачак кайбер спектакльләр, әмма дә ләкин ул бәйләнмәгән вазгыятькә. Кайбер спектакльләр туачак. Хәзерге көндә яңа 2 премьерага әзерләнәбез. Аларның берсе үзебезнең милли классикага нигезләнгән булачак. Бер материалны без күздә тотабыз, хәзерге заман материалына инсценировка эшләп, шуңа багышларга диеп, репертуарны алай иттереп тотып кисеп кенә атырлык, андай үзгәртерлек нигез күрмим. Ләкин яшьләр театры, яшьләр белән ул бөтен темаларга да сөйләшә торган мәйдан булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм кичкенәләр белән, һәм бигрәк тә яшүсмерләр белән. Шуңа күрә без бит инде үзебезнең эшебездә балансны саклыйбыз. Нинди темаларга орынырга, кагылырга ярый, нәрсәләргә ярамый. Шуңа күрә менә шул балансны саклап эш итәргә тырышабыз. Безнең июньнең уртасында премьера булачак. Һәм аннан соң әле безнең июньдә театраль сабантуйлар, төрле кызыклы вакыйгалар, яшьләр белән бәйле менә без урам чарасын күздә тотабыз. Һәм аннан соң инде көз көне очрашабыз. Аллага шөкер, безнең тамашачыларыбыз артты, чөнки безгә хәзер 100% эшләргә рөхсәт иттеләр һәм без инде залларыбызны тутырып ачып, тулы залларга уйныйбыз бүген көндә.